Көзнең кыш белән бил алышкан бу чырын бик күпләр яратып бетерми. Соры көннәр, караңгы төннәргә тоташа диләр. Әмма без бүген күрешергә ниятләгән Ләйсән һәм Айрат Ильясовлар гаиләсе өчен ул иң якты мизгел. Чөнки көзләрдән кышка күчкән мәхәббәт зәмхәрир суыкларда сыналып, матур гаилә учагы кабынуга сәбәпче була. Yıldızın bu miken, kıyaşın bu miken, aylı kişten yanları demengige fallı miken. Seni kuzli kuzlerim, al sulanma yüzlerim, sina başlap söz katırga taba olmayım sözlerim. Ильясовлар сәхнәдә янып, көеп, гел күз уңында торырга күнеккән гаилә. Әмма бу беренче карашка гына шулай тоела. Чынлыкта бик гади, тыйнак Ләйсән белән Айрат. Ишендәгесен тышка чыгарып, минләнеп, мактанып йөрүчеләрдән түгел. Гаиләдәгене дә читкә чәчеп салмыйлар. Очрашу тәкъдиме белән чыккач, артык шаулап йөрергә яратмыйбыз диделәр. Әмма шулай да кызыксынып, ризалаштылар. Танышкан вакытларны кызык иттереп гел сөйләргә тырышам иде, күп кенә кеше бит барыбер бездән сораштыра. Мин училищеда укыган чакта, беренче курста мине госансамбльгә чакырганнар, ләкин аның вакыты күрәсен килеп җитмәгән булгандыр. Икенче курска килгәч, Венера ханым мине госансамбльгә чакырды. Айрат, үскәнем ди, синең тавышлык җегетләр җитми, минем баритон, лирический баритон. Шундай тавыш кирәк безгә, әйдә эшкә кил диде дә инде. Мин ярар, һаман ничектер бер ай үтте, 2 ай үтте. Ярар, киләм. И малайлар бер көнне киләләр дә, уже шул ансамбльдә эшләүче җегетләр, минем белән бергә укучылар киләләр дә, берсен дә сөйләр миңа. Безнең ди госансамбльгә ди бер кап-кара чәчле шундый шәп, матур вайчы кыз килде ди. Вай эре шундый ди, берсе белән дә сөйләшми. Мин тыңлап тордым да инде буларны, әйтәм җегетләр. Ите көлеп кенә, кадәр обед аша утырганда көлеп кенә инде, әй, әйтәм, сез әйтәм, таныша белмисез, әйтәм, сез әйтәм, сөйләшә белмисез, шуңа күрә сезнең янга килми ул. Әйтәм, күрерсез әле, мин киләм дә әйтәм эшкә. Аның белән танышып китәчәкмен әле дип әйттем дә, инде шуның белән шул унытылды бу. Беренче көндә килмәде, сорый бит инде малайлардан. Әйтәм, каясың теге әйткән кызыгыз, әйтәм. Юк, ул ди, үз вакыты белән генә җыри торган кыз ул ди, менә институт культурада укый, шулай бер заман ишекләр ачылып керә, итеге кинода кебек, минем өчен теге замедленный кадр белән керә, теге чәчләре улай. Җырлаган җиремнән әйттереп куйдык, күрдем дә, шул мизгелдә ничектер йөрәге жу итеп куйды. Аңладым ни өчен малайларда килеп танышмаганнарын. Патшабикәләрчә бик горур, шая гына килеп кергән кыз ул вакытта егетләргә әллә ни игътибар итми. Ләйсәннең максаты бер, ул Казанга укырга килә һәм данлыклы ансамбльгә кергәч эшкә чума. Тәкәббер булып күренүе исә әнә шул гел алга карап тырышып эшләргә, укырга омтылуы нәтиҗәсе. Тышкы сурәте генә була. Ноябрь тирәләрендә без инде яхшы дус булдык бер-беребезгә. Декабрьнең ничәләре булгандыр, ансын белмим, хәтерләмим. Мин Ләйсәнгә әйтәм, быелны яңа елны син гомумән кая каршы аласың? Әйтә, өйгә кайтмакчы идем дә инде. Әйтәм, өйгә кайтып йөрмәм, әйтәм, бергә минем иптәшләр, дуслар белән әйтәм, бергә безнең өйдә яңа елны каршыларбыз дигән. Хәтта бер-ике көн уйлап карыйм әле дигән була. Шунда да сразу җавап бирә алмый бит инде хатын-кыз. Бер-ике көннән әйтә, яра, мин әниләргә шалтыраттым ди. Әнисенә шалтыраткан микән инде, белмим кемгә шалтыраткандыр. Мин шалтыраттым ди. Әйдә, бу елы Казанда сезнең белән бергә яңа елны үткәрәбез диде. Яңа елны сезнең фатирда каршылагач, әлбәттә инде хатын-кыз буларак чисталыгына, пөхтәлегенә, ашарга әзерли беләме, юкмы, игътибар иттеңме соң? Әллә бөтенләй ал күзлекләр киеп куйдың, менә бу чибәр кыз минеке булачак, калганы мөһим түгел дип уйладым. Ничектер шулайрак кебек хәзер истә. Барыбер карыйсың бит, анда кеше белән танышканда, гомумән күрешкәндә, аяк киеменнән башлыйсың бит, бар ничектер, менә исемдә калды, иң беренче көннән үк ул пөхтәлеге, чисталыгы бар иде. Серебристый төскә гашык булуы беренче көннән үк чагыла иде инде. Аның
нәрсе шапкалары, курткалары шундай космонавт дип йөртә идем мен үзенә Көмеш төсен ярата. Көмеш төсне бик ярата. Ак төстә, көмеш төс инде. Аклыкны яраткан кешенең күңеле дә яктылыкны сөя. Әмма аклыкны аклык иткәнче тырышырга да кирәк. Ләйсән шулай һәр нәрсәнең иң әүвәл ачык төсен күрә белә. Әйләнә тирәсендә үзе яратканча яраклаштыра. Хәтта аш бүлмәсе дә ире әйтмешли космос төсе белән аваздаш. Хәзер нәрсә әзерлисең сезгә? Мин хәзер кәкре дигән әйбер пешерәм. Бу якларда аны бөккән дип әйтәләр, но безнең якта нигәдер менә үземне күпме хәтерлим, ул безнең кәкре иде. Менә әни пешерә безгә кәкре, шуның белән без яратып ашыйдырык. Кәкре ул бәрәңге белән тутырылган камыр инде. Кызларыңны да өйрәтәсеңме соң? Өйрәтәм. Ну, эшләгәндә карагыз дим, булышыгыз, теге бер нәпкилегез, бысын әпкилегез дип шул фасонда. Белекей, конечно. Ой, Веника, мин ясыйм берәр теге тәбикмәк нәрсәләр пешерсәң инде ул гына. Кыз бала тәрбиясе бит инде ул үзгә, башкача. Менә сезне ничек тәрбияләделәр үскәндә? Без 2 бала, 2 кыз. Безнең әти бик таләпчән кеше. Ул безне бүтән әйбергә дә өйрәтте. Мин инде безнең малай булмагач, мин малай роленә дә кайбер чакта керә идем. Аның белән бүтән ризыкны бергә утырттык. Помидормы, суганмы, кишерме, бүтән әйберне ул безне әни дә инде, әти дә өйрәтте инде. Мин дә әти белән кадак тотып та басып торганнарым бик истә. Сезне кияүгә бирергә кирәк дип ул миңа безгә геләйтәдер, шуңа күрә бүтән әйберне белеп чыгыз дип. Ну, әйтә инде. Кияүгә чыкканда әтиең җис иләк аркылы үткәргәндер инде сезнең егетләрне. Юк, ул аны күрмәдем. Мин инде Казанда идем, укыйдым. Шуңа күрә Айрат белән монда танышкачтын. Мин шуны гына алып кайттым гына күрсәтергә. Әйтәм, без Айрат белән кайтабыз. Әти инде бик борчылды, ничек булып икән нәрсә сөйләргә әйтәм. Кителме мин гади генә кеше әйтәм, курыкма. Ничектер ул менә дулкынланды. Шушы егеткә кияүгә чыгам инде яшь. Нинди булды җавап? Ой, ул безнең бигрәк кызык булды. Без Айрат белән 3 ел шулай йөрдек инде дип әйтергә була. Аннары или кияүгә чыгарга кирәк, или инде аерылырга кирәк. Менә шундый бер нәрсәгә килеп җиттек без аның белән. Без аның белән аялыштык. Әле яңа биреләнә башлаган хисләргә кырау суга яза. Бу икесе өчен дә уйлану, нәтиҗәләр ясау чоры була. Әмма язылган никахка илтүче юл барыбер урап үтми. Мәхәббәт гөле һәр икесенең күңелендә үз вакытын көтә. Бер-береңне аңлашылмау, чанлык бардыр ул бүтән кешедә, ләкин өйләнешкәч аңа син ул теге аңламадың да бер-береңнән чыгып киттең дип алай чыгып китү авыррак бит. Ә менә очрашып йөргәндә барыбер теге җиңелрәк кебек ул. Шуңа күрә теге все, миңа менә бу ошамый, акырышасың, бакырышасың да ярарлайса теләсә нәрсә эшләдәсең дә бер-береңә бит общий теге уртак әйберләрең юк, балаң юк, фатирың юк, бергәләп. Сейчас. Ралина. Аделинаны нитәле? Ишекне ябыгыз анда. Нәрсә өчен ачулаша идегез соң? Кем белгән инде аны, нәрсә өчен булганын? Шул анда әллә нәрсә бүләр әйбер булмагандыр инде. Син тегендә барма да, син монда барма, син ничә булай эшлисең дә, булай эшлисең инде. Миңа шалтыратмадың, миңа язмадың. Шундый теге гади әйберләр булгандыр. Вак-төяктер инде. Аны хәзер истә дә түгел, һәм мин аңа шатланам да истә булмавына. Вот. Теге 3 айга аерышып торып, аннан соң тәкъдим ясау. Ул вакытта күңелдә ниләр кайнады? Менә ул вакыт минем күңелдә истә бер ай хәтерлим, бердә үкенми яшәгәнемне, ләкин соңыннан 2нче айдан инде теге ярату хисе, мәхәббәт хисе ул барыбер күңелдә кайтты. Әле бит җитмәсә ул вакытта икебезнең дә җырлап йөргән чаклар. Берәр кая барам икән, ул концертта, я булмаса телевизорны кабысаң, әз булса да, ул да күренә, шунда килеп чыга, тегендә килеп чыга, монда килеп чыга. И аны күргән саен һаман әллә нишәтеп куйган кебек, ток барган кебек. Все, аерылыштык.
бик ауыр булган ел вакытлар, конечно, бик ауыр иде, читен иде, теге бүтән дөньяң җимреләшкән. Әле датасын бутап, туган көнне котлау җибәргән мен аңа. 5 июнь көнне җибәрдем мин ялгыш. Анда шундый матур сүзләр язылган иде. Ул миңа соннан җавап кайтара, ярар, аңлыйм, конечно, яратканыңны, да минем туган көнем 5 июль көнне дип, бүтән нәрсәмне, бүтән кәефемне бузып бетерде. Сагыннан 5 июль көнне дә яздым мин, моңа туган көне белән котлап. Аннары 3 айдан Айрат түзмейшә килеп җитте чәчәк тотып. Крас минем туган көнем иде. Мине туган көн белән котлап инде. Дим ярар, рәхмәт. Шуннан аның килүен. Юк. Килмәс дигәнем. Ул бит миннән 3 елга кичрәк. Әйтәм, бу егет өйләнәм дип андый уйларга килгәнче, мин инде картайып бетәм. Килгәч миңа тәкъдим ясады. НКЦ янда сөйләгәндә көләсе килә. Килсәң дә ярый, җыласаң да ярый. Не говори. Тормыш бит улаймы? Тормыш бит ул. Шулай. Синнән башка яшәй алмыйм диде, оныта алмыйм диде. Шуңа күрә әйдә яңадан кавышык диде дә. Мәйтәм, юк. Шартлар куйдым. Мәйтәм, кияүгә чыгам. 24 августта безнең никах булачак дидем. Ризалашам? Мин риза. Юк. Ну, значит, юк. Менә белмим нәрсәгә 24 август. Аның апасы, ул апасы Альбина. 24 августта туйлар булган. Мин аны белмичә, менә ничектер шулай килде дә күңелемә. Әйтеп тә куйдым, яра диде дә. Шул белән шул. Яңадан кавыштык. Никахларын кыз теләгәнчә 24 августка билгелиләр. Ике ярның хис һәм акыл бергәлегендә үрелә башлаган гаилә бишеген саклау берәүгә дә җиңел генә бирелми. Аңлашылмаучылыклар, вак-төяк әрләшүләр дә була. Әле киленгә ир-егетнең йортында кайнана, кайнатага да җайлашасы бар. Без 5 ел аларда яшәдек. Аларның квартираларында төрле чаклар булды инде. Мин бит аларның гаиләләренә кердем. Минем үземчә яшисе килә. Син бит ике яктан үзеңнең традицияларыңны булдырасың. Монда Яраклашырга туры килгән инде. Әйе. Яраклашып бетә алдым дип уйлыйсыңмы? Юк. Сарабыз. Әлидән. Ул дарак, мин дарак. Һәрберебезнең үзебезнең характер, үзебезнең теләкләр, шуңа күрә кем белә. Ут ягып кычкырышып тормагансыз Юк инде, юк, алай хәтле булмады. Юк, Аллага шөкер. Ярырга тырышасың бит инде, син бит килен кеше. Но алар әйткән шикелле дип эшләй алмадым. Үземчә яшисе килде. Шуңа күрә тырыштык инде. Тырыштык. Кәкреләрне төзәтергә. Әйе, хәзер. Өйләнешкәч менә моны син эшләргә тиеш, монысы минем эш түгел дигән вакытлар булмадымы? Соң әле бергә яшәгәнсез бит. Бергә яшәдек. Күрәдегезме, сизәдегезме андый вакытларын? Әти әни дип Айрат әйтә инде. Әни, менә без Алла берсә тормыш башларга уйлыйбыз. Сез нәрсә әйтерсез? Без квартирага чыксак дип, мин шуннан ук башлыйм инде. Улым әйтәм, Аллага шөкер, сыябыз бит, квартираларга чыгып йөрмәгез. Күңелең киң булса, бергә яшәрбез дидем инде. Алай Айратның аның синең эш, минем эш дип торганы булмады. Анда даган кайбер чакта әле безне үзе шаккатырып, без эштән кайтышка тәмле әйберләр пешереп куядыр ул. Шул ук вакытта ул әле стиралкаларда мондай түгел бит, кирен дә җуып куядыр. Аллага шөкер, теге авырлык бер-беребезгә авырлык китермәскә тырышты инде ул. Ничектер анда да эш бүлгәнен белмим мин аның. Килен белән бер аш бүлмәсенә сыйып битеп булдымы соң? Булды. Карышмадык, бер-беребезгә булышын иттек. Кызым әйтә, менә моны пешерсәк бүген ничек булыр икән, тегене пешерсәк дип, рәхмәт. Өйдә теге бала белән утырганда да без кайтуга, без әзер ризыкка кайтып керәдерик. Без бергә пешерәдик. Ул пешерсә,
бірге ашыйбыз, мен пішірсем бірге ашыйбыз. Шуңа күрә Бүлешеп торып булмады алай. Юк, Аш безнең бүлмәсе. анда 5 квадрат. Булай борылып пішіріп jirdik инде. Кайнана белән ике арада мөнәсәбәтләрнең әйбәт булсын өчен кемгә күбрәк сабырлык кирәк икән? Килингә. Ләйсән җитез, кызу холыклы. Әмма ике арадагы мөнәсәбәтләргә бу кызулыкның йыгынтысы артык сизелми. Кайнана белән аралашуда исә үз сүзен аяк астына салмаслык һәм шул ук вакытта иренең әнисен дә рәнҗетмәслек юлын таба. Аңа тормыш юлдашын шушы әтияни тәрбияләгән. Ул шушы ояда үскән. Без үскәндә бай яшәмәдек, әтинең тырышып яшәгәнен күрә идем мин. Безгә җиңелрәк булсын дип, әни әйтә иде, икегезгә ди мәктәптән кайтырга ризык әзер булусынга, үземә дә җиңелрәк булсынга диюе сүз генә инде, ләкин ул вакытта ул урам җыштыручы булып кергән, дворник булып эшкә кергән. Барысы да безнең өчен эшләнгән инде ул. Мен шуны аңлыйм. Анда теге мәхәббәт бирү, тегеләй булай итү дигән момент, бәлки җитеп бетмәгәндер, ләкин ул безне барыбер тәрбия ягыннан әни дә, әти дә беркайчан да теге калдырмады. Кызлар, хәлләрегез ничек? Әйбәт. Нәрсәләр белән шөгыльләнәсез? Нәрсәләр яратасыз? Мин бергә яратам. Тагын нәрсә яратам. Можно сначала стихотворение скажу? Әйтәсезләр? Тышкы массалы фак и кәләмәнесіне бик матур тәнінде Аллаһның күздемне. Җырларга яратасызмы соң? Әйе. Әйдә син җырлап кара әле. Я буду за тобой повторять. Мин кояшка елмаям, кояш миңа у-у. Мин җиләргә кул булгым, дәшәп уйнарга. Үз өемдә үз өем, җырым минем. Әйдә җырла кушылып, син дустым минем. Әнигә бушасызмы соң? Әйе. Без аның белән кәкре пешерәбез. Һәм шаотка. Әйе. Ильясовларның кызлары көндә яратам сүзен ишетеп үсүче балалар. Әмма бу һәр төрле шуклыкларга юл кую дигән сүз түгел. Иркенлектә тәрбияләнсәләр дә, әти-әни, әби-бабай сабакларын төшендерә гәзизләре. Ралина, бая менә әтиең сиңа эндәшкәндә русча җавап кайтарган, әтиең мин русча белмим диде. Гел шулай дип җавап бирәм ул сиңа. Әйе. Гел. Ул әйтә, мин урысча белмим, минем белән татарча гына сөйләшегез әйтә. Әти-әниләр синең белән сөйләшергә вакытлар табалармы соң? Әйе. Нәрсә турында сөйләшәсез? Әйтмим. Ансы сермени? Әйе. Ралина безнең оларак кыз буларак, аның белән уже олы яшьтәге кешеләр белән сөйләшә торган темаларга сөйләшәбез. Шул ук булсын, үзеңне тоту беренчедән, икенчедән беләм, күрәбез бит инде ир кешеләр белән дә хәзер малайлар белән татулыклары бик көчәя. Дуслыклар көчәя торган вакыт, гормоннар уйный торган чак, тәмәке тарту, вейплар тарту һәм башка шушы проблемалар буенча без Ралина белән бу темаларга кагылган бар, сөйләшәбез, аңлатам, ир кеше буларак аңлатам, ир кешеләрнең характерын аңлатам, хатын-кызга карашларын аңлатам, төрттөреп әйткән чаклар да бар. Теге сөйләш килми инде ул моментларда, ләкин тулайым, әкрен генә вообще олы тормышның нәрсә икән аңлатырга тырышам. Гаиләдәгеләр һәр берсе сер сыман тыелган фикерләрен уртаклашкан арада миштәге кәкреләрнең дә йөзе килде. Кәкре дигәннән тормыштагы туры ук килеп җитмәгән якларны ничек үтүләре хакында Ильясовлар табын тирәли бәян итте. Ильясовлар гаиләсендә кунаклар килгәндә генә пешерә торган тәмле ризык кәкре әзер дә булды. Субханалла, бик уңган ахырысы бу юлы. Менә ясаган вакытта кәкре инде бу исеменә җисеме туры килеп тора дигән иде, ләкин ризыкны бит инде алай дип әйтергә ярамый, бик матур, субханалла, тәмле булып тора.
Менә шулай тәмле генә ашап яшәү өчен гаиләдә ир белән хатын ничек көйләнеп барырга тиеш икән, Айрат? Ничек уйлыйсың? Bu soruğa ben cevap vermesem yarayım mı? Сорау сәләйді. Сырага açtın. Мен де тыңлап торам. Bir-birini tınlap, bir-birini anlap yaşasan, kekiri kibik kekireyip yaşamıyorsun indi. Matur gına alga tabi tırmış para. Мен келишем. Айраттың сөзі белән шулай. Гел шулай килешеп торамы? Kim bileysen mi? Әйе. Ona kaşıqıp kına gittiniz sen. Ondan başlanamı? Yok oynab aytam endi. Gil kelishib turmasa da, lekin so'nggi orada azroq o'sha aql kira boshladi. Qaleysenga hozir молодец, hozir kelisha boshladi. Ko'pgina ayberlar bilan. Eng muhimi, mening oshuğum kelganda menga turib "Bulay ishlama, tagla ishlama" deb aytib turmasalar, tinchlanaman men. No shuni olmaylar hali desek turib Хотя бы bu topşuruğunu qaragaç morta onlarsın. Onu vallahi başka şey vermeyin. Bizine göre bir terbiye şarası da bulup çıkaydı bizim tapşırığı yola. Rahmat sizge yemek Anlamağanlarını anlat. Yartı utuklanmagan kiyimlerimiz utuklandı siz kiyadi şu an kadar rahmat. Kilese otnağa tam kelip kitap istedim. Менә bu юмор хисе кымашаулаган вакытлар буламы, Лейсен, тормышта? Айратның шушы юмор хисе. Бик әйтә алмыйм, что прям без көне буе көләбез, Эштә бер төрле, тормышта икенче төрлеме? Güldürtem min балларны да, Leysen o, Leysen indi o. Bütün җирдә дә Лейсен. Bütün җирдә дә Leysen. Кайбышакта актриса да килеп чыга безнең гаиләдә. Кайбышакта Leysen дә була, ну төрле чак була инде үзегез беләсез монда. Тормышта була төрле хәлләр. Рольләр төрле була. Рольләр ой вообще төрле була. Бер йортта яшәүче, төрле рольләргә керүче Айрат белән Лейсен өчен гаилә учагы нәрсә икән ул? Җылы йорт. Якын яраткан кешеләрең, туганнарың. Тәмле ризык. Шулдыр. Яхшы мөнәсәбәтләр. Әгәр дә ушакны карасак, артык янса ул пешерергә мөмкин, ләкин әкрен генә янса, ул җылытып бетмәскә мөмкин. Шуңа күрә гаиләнең учагы да шулай уртак фикердә булып, уртак тигезлектә барып, гаилә учагы янып барса, минемчә шулдыр аның гаиләнең бәхете һәм гаиләнең учагының яхшылыгы дип әйтәм. Ильясовларның бусагасыннан атлап керүгә исәнләшеп, мин инде шушы гаиләдә баш режиссерның Айрат икәнлеген аңладым. Әлбәттә, аның янәшәсендә инде юнәлеш биреп торучы аның ярдәмчесе Лейсен булып чыгадыр бу очракта. Һәр гаиләдә менә шулай һәр гамәлне өстән карап, күзәтеп, барлап торучы баш режиссер булганда яшәве җиңелрәктер инде бу. Беләсезме, мин теге үземне генә анда баш режиссер дип әйтеп, ну, теге уйнап килешеп әйтәсез, диме? Шундый рольдә үземне генә беренчектә күз алламыйм. Ни өчен дигәндә, Лейсеннең үзенең куйган максатлары бар, диме? Һәм ул аңа ирешеп бара. Ул моментларда мине үзе белән тарта. Мәсәлән, диме? Кайбер моментларда ул безнең баш режиссер, мин аны теге уен көлке белән моңарча әйткән булсам да, ләкин кайбер мизгелләрдә бәлки миңа ниндидер үземнең теге башлыгымны куярга кирәктер дип уйлыйм инде. Лейсеннең менә башында нәрсәсе бар, миңа нәрсәсе ошый, уйлаган әйберне җиренә җиткереп бара. Аха, менә булай итәбез, мәйтәм, юк итмәйбез, мәйтәм, юк итәбез дия дә итеп куя шуны. Шулай җайлашып бара. Шулай җайлашып бара. Мин башта аның белән спорлашайм, аңладым, спорлашу мәгънәсе юк, бу эшләгән бар, уйлаган әйберне эшли. Минем башта вообще бүтән фикерләр. Мин мәйтәм, менә максат менә булай итәргә, булай алай итүне итербез, но башта менә булай итәбез, мәйтәм. Ну ярар. Шуңа күрә монда. Рәхмәт шуңа ризалашып торганга. Тормыштагы вакыйгаларга карап, кемнең баш режиссер булуы шуннан чыгып билгеләнә торгандыр инде ул. Ниндидер мәсьәләдә Айрат баш режиссер, ниндидер мәсьәләдә киресенчә хатын-кыз баш режиссер була. Иң мөһиме, менә безне шушы мизгелләрдә караган тамашачыларның гаиләләрендә дә вакытын туры китереп, баш режиссерлыкны үз өстенә алган ир белән хатын бөтенлеге булсын иде. Монысы инде бик кирәкле әйбер.
гомер юлын парлап үткәндә. Сезгә шулай ялт кына җыелып, Айрат үзе әйтмешли, тиз генә җыендык сезне каршы алырга диде. Безне каршы алганыгыз өчен, шулай рәхәтләнеп аралашкан өчен иҗат төркем исеменнән сезгә рәхмәтләрне җиткерәм. Үзегезгә рәхмәт. Киләсе гаилә учагында да менә шундый шәп баш режиссерлар булган гаиләләр белән күрешергә насыйп булсын иде.